Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесының бүгенге чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм бүген безнең студиябызга бер котлау хаты килде. Әлегә матур теләкләр язылган котлау хатын иясенә җиткерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Ике басу артыш авылында гомер итүче тормыш иптәшем, кадерле әтиебез Мөхәррәмов Юнис Миннәмөхәммәд улының 1 август көнне гомер бәйрәме туган көне. Кадерлебез, шушы уңайдан сине чын күңелдән якынлашып килүче күркәм, үзеңә генә хас бәйрәмең, юбилеең белән тәбрик итәргә рөхсәт ит. Син тормыш баскычлары аша күтәрелеп 60 яшеңне тутырасың. Туган көнең котлы булсын, җылы булсын карашың, йөрәк бәхет белән тулсын, бәйрәм булсын тормышың. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, сине гомер бәйрәмең 60 яшьлек юбилеең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Кадерлебез, сиңа кояштай озын гомер, гомерең буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, шатлык сөенечләр, олы бәхетләр телибез. Аллаһы Тәгалә акыл сафлыгы, иман байлыгы бирсен, өстәлләребез түгәрәк, мул булсын, киләчәктә язмыш пар канатыбызны аермасын. Алдагы көннәрдә дә күпләргә үрнәк булып, иңне иңгә куеп, сикәлтәле тормыш юлларын бергә үтеп, озак еллар бәхет шатлыкта гомер итәргә язсын. Гаилә нигезе нык бары тик син булганга гына. Рәхмәт синең төпле сүзеңә. Сердәшчебез, киңәшчебез, терәгебез дә син, безгә булган изгелегең, игътибарың савап булып кайтсын синең үзеңә. Балаларыбызның, оныкларыбызның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын, ихтирамын тоеп, кайгы-хәсрәткә бирешми, гел шулай көләч, ягымлы, ярдәмчел, изге күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак итеп, рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Бүген синең юбилеең, 60 яшең, Ходай бүләге. Син салучы шушы йорт нигезең, безнең өчен тормыш терәге. Син өйрәттең үз үрнәгең аша бу тормышта яшәү серләрен. Күпме наз һәм сөю сыйдырган бит, безне уйлап типкән йөрәгең. Парлап канат кагу җиңелрәк, тормыш безне ялгыз итмәсен, тормыш чишмәләре челтерәп аксын, мәңге-мәңге суы кипмәсен. Гомерең хәзинәсенә инде өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә диеп, елмай син бәхетле бул. Пар канатлы бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен, кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Ходай биргән олы бүләк бит ул тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Яшә әле бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә якты гөлләр булып, терәк булып килер көннәрдә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, кунагы бул якты дөньяның. Озак яшә утын сүндермичә, балаларың үскән уяның. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп, балаларың, киленнәрең, оныкларың, ике як кода-кодагыйларың исеменнән тормыш иптәшең Сәрия диелде әлеге котлау хатында. Ике басу арташ авылында гомер итүче Мөхәррәмов Юнис Миннәмөхәммәд улын без дә ихлас күңелдән якынлашып килүче матур юбилее белән тәбрик итәбез. Һәм инде сезнең тормыш иптәшегез язган барлык матур теләкләргә ихластан кушылабыз. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз, якыннарыгыздан игелек күреп, бүгенге матур тормышыгызның кадерен белеп, алга таба да тагы да матуррак итеп, рәхәтрәк итеп яшәүләр насыйп булсын. Ә хәзер инде матур җырны да кабул итеп алыгыз. Кошлар булып еллары канат кага, гомер бәйрәмнәре кабатлана. Сүзләрнең иң җылы кадерлесе, йөрәкләрдә мәңге саклана. Миннән сиңа бер теләк җаным, сау сәламәт булсын апагым. Гомер дуслар булсын яннарыңда, бәхет төсен аткан каныңда. Сиңа бер теләк җаным, сау сәламәт булсын апагым. Добры дуслар булсын яннарыңда, бәхет төсен аткан таңыңда. Саф мәхәббәт сиңа юлдаш булсын, күңелләрең якты нурга тулсын. Мут
Turmuşның sınma jırı bulup Dünyalıkta senin izin alsam Menden sima bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Menden sima bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Koşlar bulup yıllar qanatlana Ömür beyramlar qabatlana Sözlərinin inşalı qadirlisi Yüreklerden məngə saklana Menden sima bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Menden sima bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Sina bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Menden sina bir tilek canım Sağ selamet bu sinop ağam Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağından Doğru dostlar bulsun yanlarında Bərkət kütsün atkan bağında Bərkət kütsün atkan bağında Hürmetli televizor qarawçılar, jırlı бүләк тапшыруына килгән котлау хаты бүгенгә менә шул иде. Туган көн иясен тагын бер мәртәбә бәйрәме юбилее белән тәбрик итәбез. Һәм алдагы көннәрдә дә исәнлектә, саулыкта, тигезлектә бар канатлы булып яшәвегезне теләп калабыз. Барлык туган көн ияләрен дә чын күңелдән бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Һәм сездән алдагы тапшыруларда да котлау хатларын көтеп калабыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгызны, кичләрегезне күңелле һәм файдалы итеп үткәрегез.